Анкарада 13 сағат. Исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген 2025 елның 24 июне сишәмбе. Сез турыдан-тур эфирда Төркия Аваз радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц ешлыгыннан 42 дәрәҗә көн чыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А иярченнәре белән www.trdinla.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinla тыңла кушымтасыннан Вот Эст радио каналыннан тапшырыла. Бүгенге чыгарылышта соңгы хәбәрләрдән соң Татарстан хәбәрләре программасы белән буларны беләсезме язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. АКШ илбашы Дональд Трамп Израиль белән Иранның утны туктатырга килешүен игълан итте. Ул бүген иртәнге сәгать 4 тирәсендә башланды. Якынча 2 атна дәвам иткән кискен бәрелешләрне рәсми рәвештә тәмамлауны максат итеп куючы килешү этаплы рәвештә башкарыла. Башта Иран операцияләрне туктатачак, аннан соң 12 сәгать узгач Израильдә шул ук эшне башкарачак. Трамп Иран белән Израиль арасындагы конфликтны 12 көнлек сугыш дип атады. Барысы да юлында китәчәк дип фаразлап, мин Израиль белән Иранның бу 12 көнлек сугышны тәмамлар өчен күрсәткән түземлеге, батырлыгы һәм акылы өчен рәхмәт белдерәм дип язды ул социаль медиада. Конфликт 13 июнь көнне Израильнең Ирандагы хәрби гражданлы һәм атом төш объектларына шул исәптән Форда җир асты уран байыту үзәгенә һава һөҗүмнәре ясау белән башланып китте. Тәһран моңа җавап итеп, баллистик ракеталар белән Израиль максатларын утка тотты. Бу исә ике ил арасында соңгы 10 елдагы иң зур турыдан-туры хәрби бәрелешкә китерде. Киеренкелек 22 июнь көнне АКШ Израильгә кушылып Иранның атом төш объектларына һөҗүм иткәч һәм Тәһран Катардагы АКШ хәрби һава базасын ракеталар белән утка тоткач тагын да артты. Шулай да Оман һәм Швейцария катнашында дипломатик арадашчылар ут туктату килешүен тәэмин итү өчен эшчәнлеген туктатмый. Трамп арадашчылар турында сүз алып бармады, ләкин ике якның актив операцияләрне үлчәүле рәвештә туктату килешүенә ирешүен мактады. Соңгы 2 атна дәвамындагы ачык бәрелешләр Иранда йөзләрчә, Израильдә исә дистәләрчә кешенең гомерен өзде. Ике илдә дә халык һава һәм ракета һөҗүмнәреннән саклану өчен сыену урыны эзләргә мәҗбүр булды. Бу вазгыять регионда киңрәк сугыш башлану куркынычын арттырды. Иран тышкы эшләр министры Аббас Аракчи АКШның соңгы белдерүләренә карамастан Израиль белән утны туктату турында рәсми килешү булмавын әйтте. Ул X платформасындагы язмасында шулай ук Иран хәрби чараларының Израиль агрессиясенә җавап булуын, Тәһранның сугыш башлаучы тараф түгеллеген ассызыклады. Бу белдерү АКШ илбашы Дональд Трампның Израиль белән Иран арасында тулысынча һәм төгәл ут туктату килешүенә ирешелүе турындагы хәбәреннән соң берничә сәгать узгач ясалды. Әгәр Израиль режимы Иран халкына каршы канунсыз агрессиясын туктатса, безнең җавап чараларын дәвам итү ниятебез юк дип әйтте Аракчи. Шулай да ул хәрби операцияләрне туктату турында ахыргы карар соңрак кабул ителәчәк дип кисәтте. Аракчи Иран көчләрен ахыргы минутка кадәр операцияләрне дәвам итү өчен мактады һәм аларның соңгы кан тамчысына кадәр илне якларга әзер булуларын әйтте. Бу белдерүләр АКШ тарафыннан игълан ителгән ут туктату килешүенең чыннан да гамәлдә яисә барлык яклар тарафыннан кабул ителүенә шик тудыра. Ут туктату сөйләшүләре дәвам иткән арада Израиль Иранның яңа ракеталар җибәрүен белдерде, ә Иран мәгълүмат чаралары Израильнең атом төш галиме Мөхәммәд Рәза Сиддикины үтерүен хәбәр итте. Русия Иранга Израиль белән сугышырга ярдәм итәргә әзер булуын белдерде. Без үзебезнең арадашчылык тырышлыкларыбызны тәкъдим иттек. Бу конкрет адым. Без үз позициябезне белдердек. Бу да Иран ягы өчен бик мөһим ярдәм формасы дип әйтте Кремль сүзчесе Дмитрий Песков дүшәмбе көнне журналистлар белән очрашуда. Ул Иран-Израиль бәрелешләре арткан очракта Тәһранның таләбенә бәйле рәвештә Иранга ярдәм итәргә әзер булуларын җиткерде. Илбашы Владимир Путин һәм Иран тышкы эшләр министры Аббас Аракчи арасында Мәскәүдә булган сөйләшүләргә килгәндә Песков бу очрашулар фикер алмашу өчен мөмкинлек тудырачак һәм Тәһранга үз тәкъдимнәрен һәм хәзерге хәлгә карата карашларын Мәскәүгә җиткерү өчен шанс бирәчәк дип әйтте. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз.
15-тен артык кеше хукукларын яклаучы оешма Газза ярдәм вакыфының хаослы һәм үлемчел ярдәм өләшү стратегиясын тәнкыйтьләде һәм аның эшчәнлеген туктатырга чакырды. АКШ канаты астында һәм Израиль контролендәге әлеге структурага карата язылган ачык хатта 15 берләшмә вакыфның позициясенең традицион гуманитар ярдәм принципларыннан ераклашкан булуын җиткерә. Ул яшәгән җиреннән куылуларга этәрә һәм сугыш җинаяте куркынычын арттыра. Бәйт-Лахия һәм Газза шәһәре тирәсендә оештырылган Израиль һава һөҗүмнәрендә ярдәм эзләүче кимендә 8 фәләстинле гражданлы үлде, күп кеше яраланды. Испания тышкы эшләр министры Хосе Мануэль Альбарес Авропа берлеген Газзада геноцид сугышы аркасында Израильгә карата кыю адымнар ясарга чакырды. Ул берлек белән Израиль арасындагы сәүдә килешүенең туктатылуы һәм корал эмбаргосы гамәлгә куелуы кирәклеген әйтте. Альбарес Брюссельдәге бер җыелыштан алда чыгыш ясап, ике дәүләтле шишлешкә аяк чалучыларга санкция кертелергә тиешлеген белдерде һәм Авропага төп кыйммәтләрдән артка чигенмәскә кушты. НАТО саммитыннан алда Амстердамда оештырылган югары дәрәҗәле утырышта Төркия илбашының җәмәгатьчелек белән элемтә башлыгы Фахретдин Алтун Төркиянең дөньякүләм һәм төбәктәге иминлек өчен әһәмиятле роль башкаруына игътибарны җәлеп итте. Ул илне тынычлык һәм гаделлек ачкычы дип атады һәм Төркиянең НАТО вазифаларында актив катнашуын һәм алып барган дипломатик тырышлыкларын ассызыклады. Алтын шул вакытта үсүче янаулар турында кисәтте. Бигрәк тә мәгълүмат сугышлары һәм тышкы тыкшыну шикелле элементларның киләчәктәге иминлек һәм тотрыклылык нисбәтеннән җитди янау барлыкка китерүен белдерде. Башка темаларга. Американың төньяк көнчыгыш һәм үзәк көнбатышында яшәүче дистәләгән миллион кеше бу атнада көчле эсселек дулкынына дучар булды. Температуралар күтәрелгән саен электр челтәрләре көчәнеп эшли, транспорт хезмәтләре кичектерелә һәм зур шәһәрләрдә халык сәламәтлеге өчен борчулар арта. Милли һава торышы хезмәте АКШның көнчыгыш өлешендә эсселек кисәтүләре ясады. Дымлылык исәпкә алынганда кайбер урыннарда тоела торган температуралар 43 градуска кадәр җитәр дип көтелә. Бу көчле эсселекнең атна буе дәвам итәчәге фаразлана. Төнге температура төшүе дә ярдәм итми, чөнки алар 21-27 градус тирәсе тора. Бу исә аеруча зәгыйфь төркемнәр өчен хәтәр дәрәҗәдә санала. Нью-Йорк шәһәрендә сишәмбе көнне температураның 36 градус булуы көтелә. Бу 1888 елдан бирле торган рекордны узарга мөмкин. Сәламәтлек саклау хезмәткәрләре ачык һавада эшләүчеләргә даими ял итәргә, су эчәргә һәм эсселек сугудан яисә арудан барлыкка килә торган симптомнарны күзәтергә киңәш итте. Медицина тикшеренүчеләре фикеренчә, көчле эсселек ташкыннар яисә ураганга караганда күбрәк үлем очракларына китерә һәм ул хәзер климат үзгәрешләре белән бәйле иң куркыныч һава торышы янавы дип санала. Бу соңгы хәбәрләр иде. TRT Türkiye Ovazı dünyanın her bucağında tәүлек буе сезнең белән. Татарстан хәбәрләре. Беренче июньдә Татарстан башкаласында иң яраткан милли бәйрәмнәрнең берсе Сабан туе узды. Республика рәисе Рөстәм Миңнеханов Telegram каналында бәйрәм мөрәҗәгатен урнаштырып, Татарстан халкын әлеге вакыйга белән тәбрик итте. Сабан туе туганнарның, авылдашларның һәм дусларның зарыгып көткән очрашу урны. Бәйрәмгә рәхим итегез дип искәртте республика лидеры. Рөстәм Миңнеханов теләгән һәркемне бәйрәмгә кушылырга, бердәмлек һәм шатлык атмосферасыннан ләззәт алырга чакырды. Ул Сабан туе һәркемгә күңелле хис кичерешләр бүләк итәр, нәтиҗәле хезмәткә рухландырыр һәм кешеләрне берләштерер дигән ышаныч белдерде. 21 июньдә Казанның эш мәйданчыгында Сабан туйлары гөрләп узды. Тынычлык бистәсендә узган милли бәйрәмдә Татарстан Республикасының беренче президенты Минтимер Шәймиев, Русия Федерациясе премьер-министр урынбасары Марат Хөснуллин, Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов катнашты. Татарстанда 2025 елның 14 сентябрендә узачак республика рәисен сайлауларга әзерлек дәвам итә.
Үзәк сайлау комиссиясе мәгълүматына караганда, кампанияны оештыру эшенә 22 меңгә якын кеше җәлеп ителәчәк. Катнашучылар составына территория һәм участок сайлау комиссиялары әгъзалары, хокук саклау органнары, коткару хезмәтләре хезмәткәрләре, шулай ук техник ярдәм күрсәтүне һәм иминлекне тәэмин итүче белгечләр керә. Татарстанда 2752 сайлау участогы ачу планлаштырыла. Шуларның 42-се гражданнар вакытлыча булган урыннарда урнашачак. Кадрлар составын әзерләү, шул исәптән комиссия әгъзаларын укыту эше инде башлап җибәрелде һәм тавыш бирү башланганчы дәвам итәчәк. Татарстанның халык артисты, җырчы Эльмира Калимуллина һәм халыкара конкурслар лауреаты композитор Эльмир Низамов Наҗи Үзге җитәкчелегендәге Иске шәһәр симфоник оркестры белән берлектә дуслык концертын куйды. Беренче концерт 17 июньдә Анкарада узды, икенчесе Иске шәһәрдә Ататürk исемендәге Мәдәният сәнгать конгресс үзәгендә үткәрелде. Төркиядә яшәп иҗат итүче журналист, язучы Айзирә Гәрәева Акчура белдергәнчә, Казан кунакларын Иске шәһәрлеләр яратып кабул итте, бигрәк тә биредә яшәүче татарлар куанды. Концертта Иске шәһәр мэры Айша Өннеҗе, Төркиянең Казандагы баш консулы Ур Йылмаз, Татарстанның Төркиядәге вәкиле Айрат Гатауллин, Башкортстанның Төркиядәге вәкиле Марат Тансык-Кужин, Татарстан Мәдәният министрлыгының масса күләм мәгълүмат чаралары һәм иҗтимагый оешмалар белән арадашлык бүлеге мөдире Айрат Фәйзрахманов, Казан шәһәре башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Радик Шафигуллин, Иске шәһәр Казан татарлары мәдәни һәм ярдәмләшмә җәмгыяте җитәкчесе Видат Дуу һәм башка рәсми затлар катнашты. 23 июньдә Казанга Татарстан хаҗиларының 100 кешедән торган соңгы төркеме кайтты. Бу хакта республиканың Дения нәзарәте матбугат хезмәте хәбәр итә. Барлык хаҗилар да хаҗилаларын уңышлы кылды һәм үзләрен яхшы хис итә. Алар Татарстандагы Дум-Ирты хаҗ рәсми хаҗ операторлары аша стандарт программасы буенча хаҗ кылды. Казанда аларны Татарстандагы Дум-Ирты хаҗ рәсми хаҗ операторы хезмәткәрләре, якыннары, дуслары һәм гаилә әгъзалары каршы алды. 2025 елда Дум-Ирты хаҗ рәсми операторы аша Татарстаннан 1800 кеше изге урыннарга китте. Хаҗ вакытында аларны шәригать хукукын һәм гарәп телен белгән тәҗрибәле җитәкчеләр һәм сәламәтлек саклау министрлыгы тарафыннан беркетелгән 20 табиб озатып йөрде. Казанда яшьләр көне 28 июньдә 2 мәйданчыкта Горький исемендәге паркта һәм Урам экстрем паркында узачак. Казанның балалар һәм яшьләр эшләре комитеты рәисе Алия Заһидуллина белдергәнчә, бәйрәм күңел ачу программасы белән генә шикләнмәячәк. Көн дәвамында яшьләрне шәһәр предприятиеләренә эшкә урнаштыру өчен мәйданчык эшләячәк. Заһидуллина сөйләгәнчә, бәйрәм программасында ярышлар, белем бирү программасы, бию конкурслары, яшь эшмәкәрләр чыгышлары, күңел ачу программасы, партнерлык зоналары, концерт һәм музыкаль мәйданчык була. Яшьләр теләсә кайсы шәһәрнең заманча үсешенең төп таянычы дип ассызыклады Заһидуллина. Ул шулай ук билгеләп үткәнчә, бүгенге көндә Казанда 579 мең яшь кеше яши, шуларның 165 меңе диярлек студентлар. Шул вакытта студентларның 90 меңнән артыгы Россиянең башка шәһәрләреннән, шулай ук дөньяның 100дән артык иленнән килгән яшьләр. Заһидуллина ассызыклавынча, шәһәрнең яхшы үсеш алган инфраструктурасы, күп санлы сервислары һәм программалары яшьләрне Казанга җәлеп итүнең бер факторы булып тора. Татарстан башкаласында татар телен өйрәнүгә һәм татар мәдәниятын үстерүгә багышланган үз телем конкурсына гаризалар кабул итү ахырына якынлаша. Яшь һәм креатив казанлыларның үз идеяларын тәкъдим итү өчен нибары бер атнасы бар. Проектларны тапшыру дедлайны 30 июньгә билгеләнгән. Катнашуга 14 яшьтән 35 яшькә кадәрге шәһәр халкы чакырыла. Алар татар телен һәм мәдәниятын үстерүгә һәм популярлаштыруга юнәлдерелгән заманча стандарт булмаган проектлар тәкъдим итәргә әзер булырга тиеш. Гаризалар кабул итү тәмамланганнан соң жюри әгъзалары финалга чыгышларны сайлап алачак. Алар үз проектларын турыдан-туры тәкъдим итү этабына чакырылачак. Иң яхшы идеялар авторлары үз идеяларын гамәлгә ашыруга акчалата грантлар алачак. Конкурсның гомуми приз фонды 2 миллион сум тәшкил итә. Конкурсны Казан башкарма комитеты оештыра. Тапшыруда Татарстан рәисенең матбугат хезмәте һәм Татар информ хәбәр агентлыгы язмалары кулланылды.
Татарстан хәбәрләре. Эфирдә Төркия авазы. Буларны беләсезме? Мөхтәрәм тыңлаучылар, йөзләрчә ел элек Анадолуда җир тетрәүне үлчәү системасының кулланылуын беләйдегезме? Бүгенге көндә җир тетрәүләрне үлчәү өчен шактый технологик җиһаз кулланыла. Зилзиләне үлчәүче сейсмографлар беренче тапкыр 1800 елларда кулланыла башланса да, бу көннән гасырлар элек Анадолуда кызыклы үлчәү системасы кулланылган. Бу система җир тетрәү ташы дип аталган. Госманы дәүләте архитектурасында мәчет почмакларына урнаштырылган һәм мәчетнең җир тетрәү яисә ишелү аркасында зыян күреп-күрмәвен аңларга булышкан цилиндр рәвешендәге мәрмәрдән ясалган ташлар булган. Анадолуның төрле мәчетләрендә бу җир тетрәүне үлчәүче ташлар кулланылган. Аларның эшләү системасы бик гади. Әгәр дә цилиндр җиңел рәвештә әйләнә икән, җәмигъ зилзиләдә зыян күрмәгән. Ләкин цилиндр таш әйләнмәсә яисә әкрен әйләнсә, бу корылмага зарар килгән дигән сүз. Җир тетрәү ташлары урнаштырылган мәчетләрдә һаман да кулланыла. Мәсәлән, Бурсада 1424 елда гыйбадәткә ачылган һәм беренче чорда Госманы мигъмарының сайланган үрнәкләреннән берсе булган яшел җәмигътә дә корылманың ныклыгы һаман да бу ташлар ярдәмендә үлчәнә. Төрек тарихының танылган исемнәреннән һәм дөньяның иң зур архитекторларыннан берсе булган Мимар Синанның да әсәрләрендә җир тетрәү ташларын күрергә мөмкин. Мимар Синан 1585-тә тәмамлаган Манисадагы Мурадия җәмигъе зилзилә ташлары белән бергә төзелә. Алар ярдәмендә бүгенге көндә дә бинаның зыян күреп-күрмәве контроль ителә. Буларны беләсезме? Мактарам тыңлаучылар, Төркия авазы радиосының татар төрендәге тавышлары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска тулкынның 17615 кГц эшлегеннән Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышны белән 3 тапкыр www.trt-dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna тыңла кушымтасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналынан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшырыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8 артыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр www.trt-dinna.com интернет сәхифәсе аша Вот Вес радио каналынан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.